Габдулла Тукай бәйрәм бүген. Бар күңеллелек бүтін дөньяда, бар бір ем бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бір мөкаддәс хис белән һәр бер кеше хайран бүген. Уйны сазым да минем бәйрәм киен, бәйрәм бүген. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын. Ул киенгәндер дидем, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдә дә бер төрле хуш ис аңкуын. Исле май сөрткән дөнья дидем, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер теләнчене кочаклашкан күреп бер бай белән күңлен эшкәргән дидем, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көн җилен. Ансы да сөйли тагын, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген.